Бисмиллахир-рахманир-рахим. Китабыбызды дәвам итәбез, кардәшләр. 39-нчы биткә тиклем килеп еттек. Әйткәндәй, без китаптың файлын алабыз бит инде төркемгә. Кем гарәп телен өйрәнә, карап бара аласыз. Тәрҗемәне бәлки теге ниндидер һөйләмдәр аңлашылыр, гарәп теле өчен файдалы булыр. Biz ошо аятка килеп еттик 39-нчы биттең башында. Аузу биллахи минаш шайтанир-раҗим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кул ид'у-ллазина зa'амтум мин дунилла ла ямликуна мithqala зарратин фис-самавати ва ла фил-ард ва ма лахум фихима мин ширкин ва ма лаху минхум мин захир. Башкорт теленә тәрҗемәләр әз инде ул, әлбиттә. Коръәнне тәрҗемә иттеләр, әлбиттә. Ләкин кайсы бер урындары укаттым, теге ябай халыкка аңлашылмай. Чөнки минең белүемчә, кайсы бер аяттарны рус теленнән тәрҗемә иткәннәр, гарәпчәннән түгел. Ярай, бу аерым мәсьәлә. Бунда әйтелә: "Кул ид'у-ллазина зa'амтум мин дунилла". Әйт, сакырыгыз. Уду, сакырыгыз я дуа кылыгыз. "Аллазина зa'амтум мин дунилла". Аллаһтан тыш, Аллаһтан башка кемгә мөрәҗәгать иттегез, шуларга дуа кылып карагыз. Ла ямликуна мithqala зарратин фис-самавати ва ла фил-ард. Улар бер саң бөртегендәй дә бернинди нәмәгә ия түгел. Көстәре, кудрәтләре, власть диләр бит инде, рус телен кулланалар бит. Тигән нәмәләре юк, хатта саң бөртегенең өстендә. Фис-самавати ва ла фил-ард. Күктәрдә һәм ердә. Ва ма лахум фихима мин ширк. Һәм уларның ошо ике нәмәлә, ягъни күктәрдә һәм ердә бернинди дә өлеш юк. Ана Аллаһ Тәгалә күктәр, ердәр менән идара итә. Шулай бит. Ошо идарала башка ниндидер илаһтарның бер бөртек саң бөртегендәй дә бернинди көстәре юк. Әгәр сагыштырма китерһәк, мана күз алдына китерәйек, ямгыр явып тора, бит. Ямгыр ява ди. Кыланасыз, ямгыр яуды дип, чөнки кирәк бит инде. Бигрәк тә кем авылда яшәй, аңлай, нимәлер үсеп чыга. Гомумән ямгырның бик күп файдалары бар. Yer өчен, үсемлек өчен, бөтен нәмәсендә. Ошо ямгырда нисәмә тамсы бар. Ошо тамсының береһе дә, кардәшләр, тамсының бер молекулаһы ла төшмәгән, кайдалыр кемдер үзенең ниндидер илаһына дуа кылганы өчен. Һәрбер тамсы Аллаһ Тәгаләнән. Бер тамсыны ла бернинди башка илаһ, бөек кеше, Буддамы төшермәгән, бер тамсыны ла. Шуңа мана Алла Тәгалә әйтә, күктәрдә һәм ердә был илаһтарның бер өлеше лә юк ди. Ва ма лаху минхум мин захир. Уга, ягъни Аллаһ Тәгаләгә улардан бернинди дә ярдәм юк, ягъни кирәкмәй. Алла Тәгалә ошо бөтен күктәрне, yerде, бөтен һәрбер кырмысканы тотып тора бит үзенең кудрәте астында. Һәм буның өчен Аллаһ Тәгаләгә бернинди дә ярдәм беркемдән дә кирәкмәй. Шундый матур аят. Ва кала җалла ва ала. Шулай ук аятта әйтелгән: "Валлазина тад'уна мин дунихи ма ямликуна мин қитмир". Был охшаш мәгънә. Кемдәрне кешеләр һез сакырасыз Аллаһ Тәгаләнән башка, улар китмир кадәр бер нимәгә лә ия түгел. Нимә ул китмир? Дәрестән алда әзерләргә кирәк. Мана финикты бөтәгез дә беләгез бит инде. Финиктың һөяге була. Ана шул һөякте әрсеп була. Бер бәләкәй генә шундый. Йока гына тышы бар инде. Кабык дип тә була инде. Ул тәфсирләрдә кабык дип языла ул. Бик теге шундый еңгел генә, бәләкәй генә нәмә. Шул китмир дип атала. Уны аерым
Бәлки тәрҗемә итмәскә ошо һүзне генә алырга була башкорт теленә. Кытмир хәзер уларның бернинди дә көстәре юк. Ин тад'уһум ла ясмa'у ду'аакум. Һез уларны сакырһагыз, улар һезнең дугаларыгызны ишетмәй. Валау сами'у мастаҗабу лакум. Әгәр ишеткән булһалар да, лау дигән һүз гарәп телендә әгәр дип тәрҗемә ителә, ләкин булмаган нәмә. Аңлайһызмы? Уны русса грамматика китапларында нереальные действия дип атайлар. Ошо айрым һүзне булмай торган нәмәнең шарты. Ләу әгәр ишеткән булһа ине, ишеткән булһалар да һезгә җавап бирмәҫләр ине. Ва яумал қиямати якфуруна би ширкикум. Қиямат көндә улар һезнең ширкегездән ваз кисәсәктәр, баш тартасактар. Ошо илаһтар. Моны аңлаттык. Вала юнаббиука мислу хабир. Хабир кебек һиңә буны беркем дә әйтә алмас. Хабир, ягъни бөтен нәмәне белүсе ул Алла Тәала. Ошо нәмәне һиңә Алла Тәала кебек аңлатучы беркем дә булмас дигән мәгънәле. Кыямәт көндә моны нимә буласак, кешеләр бер-бере менән нисек һөйләшәсәк, үзләренең илаһтарына нисек өндәшәсәктәр, үсегәсәктәр, уларның илаһтары әйтәсәк, безнең һезгә кысылыш юк, һез бит безгә гыйбадат иттегез. Без нимә, безнең гаеп түгел дип бер-береннән баш тарталар. Буны һиңә моны ошыларны Алла Тәала кебек беркем дә һөйләп бирә алмас дигән мәгънәле. Фатир сүрәһе 13-14 аяттар. Фәәһәмму шурути дуа ва әһәмму дawabitihi ихласуху лилlah. Иң мөһим шарт дуаның һәм иң төп забиты, нормаһы Аллаһы Тәгаләгә, тик Аллаһы Тәгаләгә ялвару. Ва ан якуна ал-муслиму даиман ва абадан ла яс'алу иллаллах. Һәм мусулман даими, абадан, һәр заман тик Аллаһ Тәгаләнән генә һораһын. Ва ла ястаину илля биллах. Һәм Аллаһ Тәгаләнән башка беркем дә ярдәм эзләмәһен. Ва ла ятлубул мадада илля миналлах. Һәм бернинди дә куәт, көс, ярдәм башканан һорамаһын. Аллаһ Тәгаләнән башка. Ва ла я'риду шай'ан мин хаҗатиhi ва талабатиhi ва рагабатиhi ва салахи умуриhi дуньявия илля аля рабби. Һәм үзенең бөтә хаҗәттәре, талаптары, теләктәре, дини, дөньяви, ухрави бөтә эшләре тураһында тик Аллаһ Тәгаләгә асып һалһын. Тик Аллаһ Тәгаләгә һөйләһен был нәмәләре тураһында. Ва маулаху аллази биядиhi азимматул умур. Аллаһ Тәгаләнең кулында, ул безнең Мәүләбез, хуҗабыз, ягъни Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен эшләрнең югәндәре. Ва мaqalidus samawati wal ard. Һәм күктәрнең һәм ернең бөтә идараһы, бөтә эшләре. 40-нчы биткә күсәбез, вакыт бетеп бара. Уду раббакум тадарруан. Сакырыгыз, ягъни дуа кылыгыз Раббыгызга ялварып. Тадарруан дигән һүз, димәк, ялварып, кәмһенеп дип тәрҗемә итеп була. Алла Тәгалә алдында үзеңне шулай бахыр, мескен, һынган кеше итеп күрһәтү ул куркыныс түгел ул. Хатта яхшы, һез үзегезнең коллыгыгызны күрһәтәгез Алла Тәгалә алдында. Кем Алла Тәгалә алдында шулай ялварып, илап, кәмһенеп һорай, был гыйбадат, кардәшләр. Ва һаза фиһи ал-илхах. Һәм ошо тадарру дигән һүзне башка һүз менән дә әйтеп бир була. Илхах, ягъни ныкышу гарәп телендә. Ныкышып һорагыз. Ва кәсрату суал ва давамут талаб. Күп итеп һорау. Даими рәвештә нимәләр талап итү. Ва адамул истиъҗал. Һәм ашыкмау. Адамул истиъҗал, ягъни ашыкмау. Ва һаза минал умурил мухиммати фи дуа. Һәм дуала ошо нәмәләр бөтәһе лә мөһим. Кала алейһиссалату вассалам фил хадиси сахих. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә, сахих хадисендә әйтте. Юстаҗабу ли ахадикум
لأحدكم ما لم يعجل. Бөтәгеҙгә лә яуап бирелә, әгәр ул ашыҡмаһа. Бөтәгеҙгә лә яуап бирелә, әгәр кеше ашыҡмаһа. Ә нимә ул ашығыу? Доғала ашығыу тигән нәмә тураһында иншаллах киләһе дәрестә аңлатырбыҙ.